Müslümlülerde bugün beyram, kapital tüzüklendürüden soң балалар сәнгать мәктәбе ачылды. Биредә 400 бала укый, ремонтны 10 елдан артык көтәләр. Ул вакыт өчен бик әйбәт, ләкин еллар барган саен таләпләр арта бара. Ремонттан соң безгә чын имән идәннәр керделәр, яңа санаклар куелды, көзгеләр дә куелды, күреп торасыз, шуңа күрә балалар өчен бар шартлар да тудырыла. Мәктәбебезгә инде ремонт ясар өчен республика һәм федераль бюджеттан 56 миллион сум акча бүленеп бирелде һәм күргәнегезчә бик матур ремонт ясалды, җиһазлар алынды. Мәктәпнең түбәсен алмаштыралар, диварларын тышлыйлар, кабинетларга яңа җиһаз һәм уен кораллары алалар. Хәзер ул республикада үрнәк булырлык сәнгать мәктәбе. Авыл хуҗалыгы техникасы җитештерүче бу оешма да үрнәк булырлык. Биредә чәчү комплекслары, культиваторлар, тракторлар җыялар. Алар илнең 45 төбәгендә сатыла. Шулай ук чит илгә китә. Беларусь белән эшлибез, Монголия белән эшлибез, Казахстан белән бик яхшы эшлибез. Но бу көндә 300-дан артык кеше эшли. Менә бу былтыргы зарплата, средняя зарплата 70 мең. Башка предприятиеләрдә мондый күрсәткечләргә омтылырга тиеш, диде Фәрит Мөхәммәтшин еллык утырышта. Районда уртача хезмәт хакы бүген республика күрсәткечләре белән чагыштырганда түбәнрәк, ярлылык дәрәҗәсе 2 тапкырга зуррак. Социаль-икътисади үсеш рейтингы буенча Мөслим 35-нче урында, узган ел белән чагыштырганда 22 баскычка төшкәннәр. Сәбәбе авыл хуҗалыгына нык тәэсир иткән корылык һәм пандемияның зыяны. Менә быел андый авырлыклар булмас дип өметләнеп ышанып торабыз, нигә дигәндә кар күп яуды. Матур гына иттереп язып килеп, удобренияларны кертеп, технологияларны саклап, вакытында чәчеп, күздән чәчкәннәрен карап, матур гына иттереп, яхшы гына нәтиҗәсен күрәсебез килә. Сездә өмет зур. Август Мөслим хуҗалыгында яңа сөт комплексы ачканнар. Бу җитештерү күләмен бермә-бер арттыра. Быел тагын берсе төзелергә тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин мөслимләрне шәхси хуҗалыкларга ярдәм итү программаларында күбрәк катнашырга чакырды. Мөслимләр, вы для нас образец, вы для нас пример. Полагаю, что живя в родной республике, такой богатой относительно, крепкой, я думаю, муслимовцы будут в передовиках. Не ваше это место, сейчас я посмотрел, ваше место 25-й. Мы будем поддерживать частный сектор. Тагын бер мәсьәлә, районда үлем очраклары арта. Родилось 159 человек, умерло 436 человек. По республике Татарстан из 45 субъектов на 42-м месте. Бу мәсьәләне җирле хакимият сәламәтлек буенча 5 еллык программа булдырып хәл итмәкче. Мөслим районда сәламәтлек 5 еллыгы буенча эш башлап җибәрдек һәм программа кабул ителде. Программаның исеме гади һәм күләмле сәламәтлек 5 еллыгы. Бу программа 5 төп юнәлештән тора. Сәламәтлек саклау министрлыгына районыбызда компьютер томографын кайтару мөрәҗәгате белән чыкты. Һәм министрлык тарафыннан уңай җавап бирелде. Шулай ук авылларны су белән тәэмин итү мәсьәләсен дә хәл итәсе бар. Аларны республика программаларында катнашып чишеп була, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Авыр ел булуына карамастан район куелган бурычларны үтәгән. Мөслимнән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.